теремкәй бар. Куябыз теремок инде. Басуда теремкәй урнашкан була. Бер тышкан шыйылдык шул теремкәй янына чабып килгән дә дип сораган. Аңа җавап бирүче булмай, тышкан теремкәй эченә керә дә шунда яши башлый. Көннәрдән бер көнне теремкәй яныннан бака бакылдык үтеп бара икән. Ул туктаган да сораган. Теремкәйдә кем яшәй? Мин тышкан шыйылдык. Ә син үзең кем буласың? Мин бака бакылдык. Әйдә керергә торабыз. Бака бакылдык теремкәй эченә сикереп кергәч, шул көннән алар теремкәйдә икәү бергә яши башлаганнар. Бер вакыт теремкәй янына куян куркак җан фәрманга чабып килгән. Ул да сораган. Теремкәйдә кем яши? Мин бака бакылдык. Ә син кем буласың? Мин куркак куян булам. Әйдә бергә яшәрбез. Куян теремкәй эченә бер сикерүдә кереп тә киткән. Хәзер инде булар өчәү торалар ди. Төлке Хайлабайның да юлы теремкәй яныннан узган. Ул да теремкәй янына туктап, тәрәзәгә шакыган да сораган. Теремкәйдә кем бар? Мин тышкан шыйылдык. Мин бака бакылдык. Мин куян куркак тай булам. Ә син кем буласың? Мин Төлке Хайлабай булам. Әйдә кер, бергә яшәрбез. Төлке Хайлабай да теремкәйгә кереп урнашкан. Алар инде дүртәүләп бергә яши башлаганнар. Яшь бүре сорыколак чабып барганда, тәрәзәдән караган да сораган. Теремкәйдә кем яшәй? Мин тышкан шыйылдык. Мин бака бакылдык. Мин куян куркак тай. Мин Төлке Хайлабай. Ә син үзең кем буласың? Мин бүре сорыклак булам. Әйдә кер безнең янга. Бүре дә теремкәйгә керә. Шулай итеп алар теремкәйдә бишәү җырлый-җырлый яши башлыйлар. Көтмәгәндә теремкәй янына лаплы атлап, аю камыт аяк килеп чыга. Ул теремкәй эчендә җырлаганны ишеткәч, туктый да бөтен көченә акырып җибәрә. Теремкәйдә кемнәр бар? Мин тышкан шыйылдык. Мин бака бакылдык. Мин куян куркак тай. Мин Төлке Хайлабай. Мин бүре сорыклак булам. Мин аю камыт аяк булам. Әйдә кер монда. Мин сезнең түбәгезгә менәм. Син безне сатасың бит. Син безне сатасың бит. Юк, сытмыйм. Аю теремкәйнең түбәсенә үрмәли, менеп җитүе була, шат теремкәй сытыла, шатыр-шотыр килеп бер якка уша, бөтенләй таралып китә. Тышкан шыйылдык, бака бакылдык, куян куркаккай, Төлке Хайлабай, бүре сорыколак өйдән көчкә чыгып өлгерәләр.